татар телен үстерү, милләтне саклау, халык саны алу. Бу төшенчәләрдә катнаш никахларның роле нинди? Аларның балалары әти-әни теленә ничек карый? Үзләрен кем дип саный? Әлеге четерекле мәсьәләне ничек хәл итәргә? Сораулар бихисап, җаваплар исә һәр вакыт үзенчәлекле. Әйдәгез, аларны бергәләп тыңлыйк, сокланыйк, гыйбрәтләр алыйк. Шулай итеп без беренче кунакка юл тотабыз. Синен еракка киттем, язмышым шулай кушты дип, китмичә ни хәл итим, туган авылым күренерме дип, тауларга менеп барыйм, туя ташларыңа басып, сагынып җырлар җырлыйм, туган авылым күренерме дип, тауларга Ой, hayırlı günler. Selam Alfiyoş, selam. Arif, nişik hallerin? Allah'a şükür. Bilesin mi? Mine şunday motor bağımın uğramı, eymi? Mine şu meşige qarayım da sıklanım, hem seni iske düşürüm. Bik uşağan biz anı bile. Aso bile kırsakları. Bizim bugün uşraşı ol bu meşe turunda tügel. Biz bugün senin bilen bik şetrikli, katlaulu temaga söyleşiriz. O tema sana bik nek qağıla. Min bitinde seni 20 yıldan artık bilemeyim. Biz senin bilen 20 yıl dost. Hem inde elbette min Yefim ağa bilen Mahira apana da bik yakşı bile idim. Birinci tapqır Yefim ağa bilen tanışqanda ol tatarşa söyleşip jibergeç menim bilen. Min ortıma yığılıp kite yazdım. Mine nişik buldu ol Venaris. Şıp-şın yevrey malayı nişik ittirip, şulay matur ittirip tatarşa söyleşirge öğrengen. O temaga küp hem uzak itip söyleşirge bula. Eyde, mina qayt diyeli. Anda şunu şey işip, pelmenler aşap, rahatlanıp söyleşiriz. Rahatlanıp, eyde. Tuğan avlım күренермedi, dağlarga menip barayım, koya taşlarına basıp, sağınıp jırlar jırlayım. Nerselfiye bulay, yaşap yatam indi. Eyde, kir, uz. Ey, subhanallah, bik matur. Pelmenler praktiçiski hazır. Hazırlap koygansın. Söyleyin de bu nerse bu bik it tugel. İt tugel bu, balık. Nindi balık? Yahutlar bir balık yaratalar. Bu balık, mında syonga hem triska bilen. Bu tadında soyavı sos mında, çesnok, limon и цедра лимона. Amin sin yasağında еврейский закуска ясayım. Min senden sorağan idim Yefim ağa turunda. Ni sebepten Yefim ağa bizning şulay matur ittirip tatarşa söyleşe başladı? Nersege kirek buldu ona tatar tili? Birinciden, benim eti Перим ülkesinde Звездный деген поселогында службада болған. Татарша неше була o служба? Хезмәт. Хезмәт иткән, танковый войскада. Онда якын тирәдә безнең авыл торадыр, Куян авылы. Куян авылда 42 елда бик матур шибәр генә минем әни туган Махира исемле. Алар 4 кыз бала булып үстеләр. 4-тесе дә татар исемнәре, берсе минем әнием, иң зурысы Махира, икенчесе Тахира, өченчесе Зөһрә. Ой, шундый матур исемнәр. 4-нчесе аларның Захидә. Менә әти хезмәт иткәндә безнең авылга оркестр белән дискотекалар оештыралар янда, клубта.
Шунда минем әни белән танышканнар. Бик көчле мәхәббәт булган. Но минем дәвәни әйтте, Махирәне бирмим. Татарча сөйләшә алмасаң, динне кабул итмәсәң. Хәтта ул әле мусульман дине кабул иттеме? Әйе, шул ук елны 63-нче елны булган ул. Аннан соң минем дәвәнимә килеп әйтте, "Мага шукапа телен өйрәндем, динне кабул иттем. Махирә минеке булырга тиеш." Менә бит мәхәббәт нишләтәйме? Саташтырайм дип әйтте дә. Ну алар 50 ничә ел тордылар бергә. Хәзер юк инде алар. Китләр. Бала чакта сиңа татар тәрбиясе ничегрәк булды? Сез татарча сөйләшә идегезме гаиләгездә? Альфия, мин бит шәһәрдә үстем, күбесе. Шәһәрнең мәктәбендә укыдым, русча, рус телендә, татар телен безгә укытмадылар. Ну, әти-әни белән татарча сөйләштеләр. Ну, мине чөнки теге руслар арасында үскәч, күп өйрәтмәделәр инде. Мин бит 16 яшьтән уже самостоятельный баладыр. Беләсезме? Уже эшлидем, акча да эшлидем, ничего гына. Син бит паспортың буенча чын еврей малае, әйме? Виталий Ефимович Блейхер. Менә шушы паспортың белән еврейлар янына китәргә менә шундыйрак уйлар тумадымы синдә? Беренчедән, беләсезме, мин бит бу шурынга килмәдем Казанга. Монда мине бер актер кешесе, әйтмим фамилиясын чакыртып, ну, шулай монда Казанга китерде инде мине. Акча булганда мин аңа бик кирәк булдым. Акча беткәч, ул миңа әйтте, "Виналис, бар Пермгә кайт." Ә мин кайтасы килмәде. Чөнки үзе әйткән сүзе бит инде, син әйткән сүз. Мин еврей наполовину, а евреи не сдаются. Шуңа күрә 2 атна подъездда йокладым. Ну ничего, Аллага шөкер, ашарга бары, кефир, батол. Рәхәтләнеп 2 атна подъездда яшәдем. Тукайча әйтсәк, акча барда душ шул, барда яр. Акча исе чыкмый икән, барда яныңнан таяр. Аннан соң Альфия шул бу хәлне Габдуллапа билде. Теге мужикка да эләкте. Һәм мине үзенең квартирага чакырды яшәргә. 2 ел буе беләсең Габдуллапада яшәдем. Һәм инде менә бу татар җырына, татар сәнгатенә сиңа мәхәббәтне Хәмдүнә апа тудырып, син Хәмдүнә апа аша татар сәхнәсенә мендең дип әйтергә буламы? Була. Хәмдүнә апага зур рәхмәт анарга. Ул мине татарчада сөйләшергә өйрәтте. Шүкүңдән халык җырларны җырларга, баянга, менә классик җырларында Хәмдүнә апа өйрәтте инде мине. Ул минем, ничек дип әйтим, учитель һәм икенче әни дә инде. Анында яшәгәч, миңа бик күп нәрсә өйрәтте ул Хәмдүнә апа. Бәхетле булсын теге дөньяда. Урыны җәннәттә булсын дип Җәннәттә булсын, әйтәләр. Бу җаным. очракта шулай да чыннан да шулай булсын, бик легендар җырчыбыз һәм инде бик күп кешеләргә юл күрсәтүче җырчы иде Хәмдүнә апа. Син үзеңнең бөтен барлыгың белән татар икәнеңне күрсәтәсең, татар булуың белән горурланасың, әйме? Шулай бит инде. Татар бит мин. Просто миндә бераз еврейский кан бар. Шулай да. Шулай да. Да. Менә еврей ризыклары пешерәсең. Синең аларга, ул милләткә мөнәсәбәтең ничек? Беренчедән, мин ул милләтне күп белмим дип әйтсәң дә ярый. Чөнки минем әти-әни белән кавышканда, әти барган үзенең абыйга, апага, теге Бер туганнарына инде булмы? туганына рөхсәт алырга инде. Тегеләр әйттеләр, татар белән яшәсәң, син безгә кирәк түгел. Ишеннән дә 50 ничә ел әни белән әти бергә тордылар. Бер көн дә бетән сөйләшмәделәр. Аралашмаганнар да. Кирәк бит, менә нинди мәхәббәт, мондагы шундый улы мәхәббәткә тагын бер кат сыкланып, гаҗәпләнеп куясың, әйме? Шулай инде, Альфия. Чыннан да алар даже соңгы елларда шу хәтле мин аларга карап сыкланадыр идем.
iki күгәршин кебек алар. Бер-берсенә карап, теге Ефимушка дип кенә, тегесе Махирушечка гына дип сөйләшеп, бер-берсен яратып, нәрсә кирәк, әти булышадыр. Нәрсә кирәк әнигә, әни әтигә булышадыр. Бер-берсенә инде ничек дип әйтим, әтигә бит аякны кистеләр бит. Аның гангрена башланды. Әти бер аягы белән базарга барып, кастрилләр белән, рюкзаклар белән ашарга аладыр. Синең еврей халкына, яһудларга мөнәсәбәтең нинди? Нинди булсын, әйбәт. Бик тә хөрмәт итәм, теге чөнки заслуженная нация. Казанга килгәч, Әлфия, беләсеңме нәрсә әйтәсем килә? Миңа бик тә булышты Солнце дигән җырчы бар я. Шул абзый миңа бик тә булышты. Но нәрсә дип әйтте? Син татарча гына түгел, яһудча да җырларга тиешсең дип әйтте. Менә мин күз алдыма китерәм, беләсеңме? Әгәр дә син шушы яһуд җырларын татар теленә тәрҗемә итеп җырласа, менә булыр. Мин даже переводты сораганым бер автордан иде. Теге бар бит. Хавана гила хавана гила хавана гила хавана. Вот это бу җырны иде, алам дип әйттем. Мин аны татарча җырларга тиешмен булдым. Но нәрсә ничектер килеп чыкты инде шулай, мин аны җырлый алмадым. Кызганыч. Но әле барсы да алда бит әле. Алда әле. Синең битендә паспорт буенча син Виталий Ефимович әйме? Әйе, Блехер Виталий Ефимович. Ни өчен Винарис ил-егет? Бу синең кушаматыңмы? Бу беләсеңме каян килде? Мин тугач, мине әни мулла исем куштырганнар. Винарис дип. Әйе. А ил-егет ул минем әнинең девичья фамилия. Кыз вакытында. Әйе. Аны Ил-Зигитова. Ну, татарча инде мин монда Казанга килгәч, үземә алдым Винарис ил-егет дип. Ил-Зигитов Хамдулла әйтте. Нинди Ил-Зигитов булсын? Урыслар арасында Ил-Зигитов булсын, татарлар арасында Винарис ил-егет буласың. Менә Әлфия, безнең пилмәннәр әзер. Субханалла, шундый матурлар. Аллаһа шөкер. Винарис. Менә бит инде безнең быел әйме туган телләр һәм халыклар дуслыгы елы. Менә син шушы катнаш никах вакиле буларак, менә төрле халыклар белән аралашучы кеше буларак, менә шушы нисбәттән безнең тамашачыларыбызга нәрсә әйтер идең? Нәрсә әйтәсем килә? Минем әнием шың татар, әтием шың яһуд. Мин шың татар һәм яһуд баласы. Яһудмы мин, татармы мин? Мин үземнең әни белән һәм әти белән горурланам. Аларга рәхмәт, мине үстергәннәр. Мин аларга татармы, яһуд дип карамадым. Мин аларга әни белән әти дип карадым. Һәм дуслар, сезгә шуны әйтәсем килә. Бергә булыйк, бергә яшик, без кешеләр. Һәм инде әлбәттә телебезне, милләтебезне, гореф-гадәтләребезне онытмыйк. Бер кашанда. Синен еракка киттем, язмышым шулай кушты дип, китмичә ни хәл итим, туган авылым күренерме дип, тауларга менеп барыйм, туя ташларыңа басып, сагынып җырлар җырлыйм, туган авылым күренерме дип, тауларга taşlarına basın, sarınıp jırlar jırlayım. Bigirek yemli tuğan ağlım,
Bırmalı soğuyları yazılarında şeşek atar Sirin hem şımıkların Tuğan oğlum görünermedi Dağlarga minip varayım Kuya taşların abası Sağınıp jırlar jırlayım Sandıraşlı yazına Kolunu bılgap zatıp kalgan Mehabetin yanına Tuğan oğlum görünermedi Dağlarga minip varayım Kıya taşların abası Sağınıp jırlar jırlayım Tuğan oğlum görünermedi Dağlarga Kuya taşların havası Sağınıp